Xayrlı kün Dünya Studiyası әзерләгән тапшыруларны караучы хөрмәтле милләттәшләребез. Бүген безнең Dünya Studиясында кунак бар. Ул Башкортстаннан, Уфадан килгән татар егете Сираҗетдинов Камил Алимулы. Ул Башкортстандагы Хәзинә тур компаниясының җитәкчесе. Татарстан белән Башкортстанны бәйләп торучы күпернең хуҗасы дип әйтергә дә була, чөнки ничә еллар дәвамында Башкортстанда яшәүче милләттәшләребезне Казанга килеп, Татарстан, Казан, биредәге тарихи урыннар белән таныштырып барасың, Камил. Менә нәрсә өчен кирәк булды сиңа шу компанияне оештырып, Казан белән элемтәләрне ныгыту? Исәнмесез, хәерле көн, милләттәшләр. Чыннан да инде Казан белән инде эшләүебезгә быел, Алла бирсә, 10 ел була. Бу инде юбилей дип әйтсәк тә була бәләкәй. Алла бирсә, менә җәйгелеккә 2007 елда укып беткәчтән соң, берәр ел үткәч инде 2007 елда ачтым мен менә шул үземнең Хәзинә ширкәтен. Хәзинә дип атала ни өчен? Хәзинә ул бик матур сүз бит инде ул ассоциация, әгәр дә теге чагыштыру алып барсак, Хәзинә белән чагыштырырга була безнең милләтне, безнең бөтен кешелекне, бөтен кешедә булган яхшы теге ничә әйтим, качестволарны, сыйфатларны, бөтен шул Казанның матурлыкларын, бөтен менә бу дөньядагы менә шул җир шарын Хәзинә дип атап, менә шул дөньядагы булган табигатьне, матурлыкны, Хәзинәне саклап, аны тагын да үстереп, киләсе буыннарга шул Хәзинәне тапшыру. Шундый смысл белән бәйләп, Хәзинә дип атадым мин үземнең оешманы. Аның теге былай гына кайбер кешеләр сорый, Хәзинә ул кеше исеме дип. Юк, ул чынлап та бик ул байлык. Бик зур байлык ул. Рухи байлык. Рухи байлык. Шулай итеп, Казан шәһәренә ул вакытта әле бик теге туристлар бәлки бүтән регионнардан килештергәндер. Ул бит инде 1000 еллыктан соң булган, Яңарган Казан. Яңарган Казан. Без инде шул яңарган Казанны, менә шул матурлыкларны үзебез күргәч, уйлап, теге вакыт әрәм итмичә генә башларга уйладык менә шул эшне. Башкаларга да күрсәтәсе килде инде. Башкаларга да күрсәтәсе килде. Шулай итеп әкренләп, башта 3 кеше, соңра 5, 10, шулай итеп группалар җыя-җыя, әкренләп туристик агентстводан туристик оператор дәрәҗәсенә күтәрелдек, чөнки оператор бит инде агентлыктан нәрсәсе белән аерыла. Алар туроператор агентлар аша шул нене сата бит инде. Шулай булгач безнең аша һәм калган компаниялар да уже үзләренең туристларын безгә ышанып, безнең аша ибәрәләр. Чөнки безнең программалар елдан-ел тулышып, матурланып килә. Без Казанны да, Казан кырында булган Болгар, Свияжск, Алабуга, Биләр шәһәрләрендә шулай ук безнең милләтебезнең халык шагыйре, татар шагыйре Габдулла Тукайның туган җирләре, Кушлавыч, Кырлай якларына да сәяхәтләрне булдырырга тырышабыз. Ел саен елына берничә тапкыр шундый спецпрограмма белән, язучылар белән, шул ук менә без Рәмил Шурагулга башланган ел саен сәяхәтләрендә шул һәр вакыт Тукайга багышлап оештырабыз, чөнки шигърият, менә шул милли ан, мәдәният безнең компания белән бер рәттән, как бы, менә шул, бер максат белән бара инде. Менә шушы 10 ел дәвамында күпме кеше килеп Татарстан, аның башкаласы Казан һәм шул Казан читендәге районнар, авыллар, гомумән татар дөньясы белән танышты икән. Менә безнең ширкәт аша, безнең оешмабыз аша, Хәзинә тур аша 2007 елдан башлап 100 меңнән артык турист Казанга килде, Татарстанга килде, һәм дә инде хәзерге көндә без әзрәк кенә географиябызны арттырып, Башкортстаннан тыш Оренбург каласында, тагын инде Казан шәһәрендә дә офис булдырдык, һәм бүтән регионнардан да инде агентлык шелтәрләре аша, хәзер бит интернет моның өчен ярдәм бирә. Без шул группаларны каршы алырга әзербез, һәм дә инде уже менә 1-2 ел дәвамында Казандагы офисыбыз аша, шул регионнардагы туристик агентлыклар аша, һәм дә теләкләре булган татар оешмалары да безгә әкренләп кушылып килә. Менә Төмәннән һәм дә калган регионнардан кызыксынучылар безнең элемтәгә кереп, аларның туристик группаларын кабул итүне тоже булдыра башладык. Камил, димәк, Казан белән Татарстан белән кызыксыналар?
кызыксыналар. Менә иң кызыксынган урыннар кайсы шәһәрдә, менә Казанда? Ну, Кайсы урыннарга күбрәк алып барасыз? Татар бистәсеме, Кремльме? Нинди җирләрдә күбрәк буласыз? Казанга төрле кеше төрле максатлар белән килә. Менә без башлаган чакта 2007 елда, менә бит инде без теге реклама башладык, Казан дип күп кеше белмиләр иде. Хәзерге көндә уже Казанны теге артык реклама ясамасаң да, алар уже беләләр. Чөнки теге сарафан радиосы эшли, кешеләр уже берничә тапкыр булган. Но әйтәсе килә, Казанның Татарстанның хакимияте дөрес матур итеп маркетинг юллар белән эшлиләр. Нәрсәгә шуны теге ачыклап үтәсе килә. Мәсәлән, аквапарк төзеп куйдылар 2007 елда, Ривьера. Ул бит инде бер уйлаганда, ул, аквапарк. Ул вакытта бүтән регионнарда аквапарк юк иде. Аквапарк чыннан да ул уникаль явление буларак, күренеш буларак, күп яшьләрне, гаиләләрне, балалар белән тартып торды. Кеше шул аквапаркка килеп, ул теге башта теге Казанның матурлыкларын күрәм дип килмәде. Ул аквапарк максат белән килеп, бер 2 көнгә барып килә ул юлы белән, исе белән. Һәм параллельно без аларга барып экскурсия тәкъдим итә идек. Шул экскурсия вакытында ул шул Казанның Кремлен, Кол Шәриф мәчетенә кирип, фотога төшеп, Мәрҗани мәчетенә кирип, татар бистәләрендә йөреп, Кабан күлләре, Волгада теплоходларда йөреп, ул үзе өчен яңа дөнья, яңа Казанны ачып кайтып китте. Шулай итеп, без теге яңа хәзерге тормышның яңа менә шул инновацион подходлары белән, менә шул аквапарк белән Казанны кайбер кешеләр өчен шундый юллар белән ачтык. Шуны әйтәсе килә, бик хәзерге көндә инде туристлар килгән кунаклар, алар инде Казанга шын теләк белән, зур теләк белән киләләр. Алар теге аквапарк өчен, беренче урында аквапарк өчен түгел, беренче урында хәзер Казанны күрер өчен нинди яңа объектлар ачылды микән, нәрсә күрергә була дип хәзер шалтыратканда шундый сораулар бирәләр. Менә берничә ел эчендә уже кешенең аңы да үзгәрә, кешенең карашы да үзгәрә Казанга. Менә бер килгән кеше 2 тапкыр, 3 тапкыр килгәне бармы? Әлбәттә, безнең фирманың максаты, мәсәлән, шул кешеләр беренче елны 1-2 кеше килсәләр, икенче елны алар киләләр үзләренең гаиләләре белән, үзләренең гаилә дуслары белән, бүтән регионнардан кайткан кунаклары белән, менә шулай итеп киләләр. Алар ел сайын, менә 10 ел эчендә йөргән кешеләр, мәсәлән, 50%-тан артыгы повторно кабатланып киләләр. Камил, рәхмәт. Менә шулай Татарстан белән Башкортстан арасындагы дуслыкны ныгыткан өчен, андагы халыкны Казанга килеп башкалабызның, Татарстаныбызның матурлыгын күрсәткән өчен уңышлар, киләчәктә дә бу эш дәвамлы булсын. Алла бирсә, Казанның капкасы ачык һәркемгә дә, ул туристларны кабул итәргә һәрвакыт әзер. Килегез, күрегез, Татарстан, Казан турында матур фикерләрне башкаларга да җиткерегез. Рәхмәт. Зур рәхмәт үзегезгә чакыруыгыз өчен. Менә шулар, хөрмәтле тыңлаучыларыбыз. Бүген безнең Дөнья студиясында кунакта Башкортстаннан килгән милләттәшебез Хәзинә тур компаниясының җитәкчесе Сираҗетдинов Камил Алим улы булды. Мин Гөлнар Шәйхи, бүгенгә сезнең белән саубуллашам.